Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Siz Яңа ғасыр каналында ауыл андағы яшайыш һәм аграр тармақта барған үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән очрашуга шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта ашатуны киләү, көтү белән идарә итү, терлекчелекне цифрлаштыруның беренче нәтиҗәләре билгеле. Яңарыш агрофирмасыннан безнең репортаж. Замана шире адам баласына гына түгел, оешмаларга да зыян сала. Алексеевский кулланучылар җәмгыяте кыенлыкларга каршы туруда ниләр башкара? Һава торышы уңышны киметсә дә, кыр эшләрен вакытында тәмамларга мөмкинлек бирде. Хуҗалыклар техниканы кышкы саклауга кую белән мәшгуль. Җиңел генә фермер булып китү мөмкинме? Фермерлар мәктәбе ачылышында әлеге сорауга да җавап табылды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Әлегелектән елның шушы фасылы җитсә, сыерларның сөте кимүе күзәтелә. Баштарак моны малларның җәйләүдән фермаларга күчеш чоры, сыерлар стресс кичерә дип аңлаттылар. Хәзер күп хуҗалыклар җәйләүгә чыгуны туктатты. Нәтиҗәдә терлекләрне ел әйләнәсе бер төрле ашатуга киләделәр. Шулай да узган айга караганда бүген сөт 67 тоннага кимрәк савылган. Гәрчә узган елның шушы чорына карата 123 тоннага артык булса да, монда сыерларның күпләп бозаулау чоры шушы вакытка туры килүен яшерми белгечләр. Соңгы елларда терлекчелек тармагына да цифрлаштыру технологиясе килеп керде. Заманасы шуны таләп итә хәзер. Шуңа да республиканың авыл хуҗалыгын цифрлаштыру сәясәте алып барыла. Бу юнәлештә ныклап алдырып киткән районнарда әлегә бик әһәмият биреп җиткермәгәннәре дә бар. Цифрлаштыру терлекчелектә нәрсә бирә? Бүген бу сорауга Арча районының Яңарыш агрофирмасы белгечләре белән бергәләп җавап бирербез. Күз белән чамалап кына салынган азык терлеккә я җитми, я артып кала. Хәзер аны граммына кадәр үлчәп бирүче махсус программа бар. Яңарыш агрофирмасында моның кирәклеген 3 ел элек үк аңлап алганнар. Бу безнең кармасын белән без эшли башладык, бөтен нәрсә монда өйрәндек. Монда безнең БВЛ, Амкадр шуңати, безнең Амкадрның бай телендә телефон була, ул аңа онлайн трансляция белән бара, ул күпме нәрсә салырга икәнен. Без комбикормнарны заранее ясап куябыз. Монда безнең 4 төрле комбикорм бар. Корм 1 безнең барачак ул сауын сыйларга, күп сөт бирүче сыерларга. Иртүк эшкә килгән механизатор иң беренче телефонын ачып карый. Анда аңа кайсы фермага нинди рацион, күпме азык саласын Дерифедер программасы аңлата. Механизаторның нинди азыкны күпме салып булгатканын җаваплы белгечләр идарә бинасында утырган килештә күзәтә ала. Мин иртәгән киләм, минем задача остатыкны карап чыга кирәк, күпме калганын мин аны онлайн режимда тиз генә үзгәртәм. Иси күп кергән икән, мин аны әйтәм, кергән икән арттырам. Минем эшем шул в основном. И кичвән карыйм точность кормления, безнең точность кормления буенча без түлибез трактористларга. Рационнар Ишат үзе төзеп программага кертә. Күп сөт бирүче сыерлардан 35 литр сөт алырга тәгаенләнгәне дә симертү малларына биреләсе дә шул программага тапшырыла. Бу яңалыкның нәтиҗәсен барлау кыен түгел. Сөт саву күләмендә чагыла ул. Без менә 3 ел ул программа белән эшлибез. 2 программа белән. Безнең продуктивность 2 тапкыр артты дисәк дөрес була. Шул вакытта без полностью ликозны бетердек. Без ликозны сыерларны тапшырып бетердек. Көтүдән чыгарып бетердек. Таналар белән бергә 60% иде почти. Шуңа күрә шуңа карамастан безнең 2 тапкыр продуктивность артты сыерларныкы. Без менә бу отделениедә без уже елны 7,5 белән бетеребез дип уйлыйбыз. Сыер башын бер сыерга да продукция бар. Безнең хәзер среднем 55 литр бирүче сыерлар да бар. Мин монда килгәндә иң күбе 15 литр сөт бирә сыер. Миңа әле 55 тип сөйгәндә миңа ошамыйм да ничә еллык. Менә хәзер үзем бөтен нәрсәне күрә башлагач, эшли башлагач монда ина 55 литр бирүче сыерлар да бар монда. Цифрлаштыруның икенче программасы Дериком 305 дип атала. Монысының максаты көтү белән идарә итү. Яңа туган бозаудан башлап карт сыерга кадәр исәпкә ала бу программа. Әле малларны төркемнәргә аерып та куя икән. Например, бозаулаган сыерларны тоналарны ниләрне бер нидән кертәсең дә ул үзе группаларына утырта. Да, нетелне нидән аера сыердан ая. Үзе группаны нитәсең дә куя шул группага. Икенчедән бу программа сыерларны кайсы көнне каплатасында хәбәр итеп тора. Капланганнан соң сыерга нинди тәрбия кирәк барысын да өйрәтә. Хуҗалыктагы һәр баш малны исәптә тотып, кайчан нәрсә эшлисен белдереп торуы белән дә зур ярдәмче ул белгечләргә. Шуңа да район җитәкчелеге барлык хуҗалыкларга да шушы программаны кертергә киңәш итә. Ул барыбер да җитәкченең күзен ача. Буны инде без барлык хуҗалыкларга куярга дип таләп итәбез. Әле кайбер хуҗалыклар, кайбер җитәкчеләр әзрәк соңрак уяна. Аңа карамастан күбесе инде һәм бигрәк тә яшьләр моңа кереп бара. Менә Кырлай хуҗалыгыбызның карма-центр куйды, шулай ук программалар куйды. Ватан хуҗалыгы менә карма-центрны төзеп бетереп ята, шушы арада менә эчәргә тиеш. Менә бүген анда шулай ук яңа программа куялар. Терлекнең учетын алып бара торган.
Шулай итеп, безнең районда да бу әкренләп кенә булса да, кичерәк адымнар белән булса да бу керә башлады. Яңарыш агрофирмасында яшь терлекләрне үстерүдә аерым бер юнәлештә алып барыла. Абыйлы энеле Гыйззәтовлар карамагында 803 баш мал. Барысы да тоналар. Үгез бозауларны симертү Кәче авылы фермасында. Монда безнең 2 айдан 6 айга кадәр тора, 18нче корпуста, андан соң 20нче корпуска күчә, андан соң 12 айдан соң 13 айдан соң осеменение куябыз да, андан 19нчы корпуска күчә инде. Без ай сайын үсибез инде. Привислар булай 1 яшькә кадәрдәгеләрдә 1 кило, 1 кило 100. Осеменение куя торганнарда инде аларда күбәйтелгән, шул 800-950 грамм була инде. Тоналар 2 айдан башлап бозаулау торагына күчкәнче алар тәрбиясендә. Хуҗалык 600 баш савым сыерына яңа комплекста төзеп куйган. Аның бер ягы сыерлар белән тулы, икенче ягында 150 баш бозаулаган тона. Февральгә анысы да тулачак. Җитәкчеләр әйтүенчә, мондый комплекс төзү замана таләбе. Конкуренция киләчәктә бик зур булачак. Кешеләргә эшләргә яхшы условиялар кирәк. Бәйнекне кешене генә яманлап булмый, вот моны килмиләр, авылчы хуҗалыгына эшләмиләр дип, кеше килер өчен эш шартлары кирәк. Комплекс тулы куәтенә эшли башласа, монда 1200 баш савым сыеры булачак. Шуңа саву залында 50 башлык итеп җиһазлаганнар. Быел гына төп көтүгә 600 баш тона кушылачак. Аларны үрчетү өчен махсус орлык кайтарталар. Фиксированный сфера белән эшлибез, фиксированный орлыклар белән, теге таналар туа торган. Таналарны шуның белән генә каплыйбыз да. Алар кыйммәтрәк. Ну, таналар 90% тана турга диләр инде да. Бүген терлекчелектә төрле авырулардан арыну, сәламәт тоналар әзерләү өчен алда ителгән программаларны куллану кичектергесез гамәл. Цифрлаштыруда терлек азыгы әзерләү үзәкләре булдыру зарур. Биредә аның яңасы төзелеп килә. Ноябрьдә эшли башлар диделәр. Хәзер фермаларда кул хезмәтен җиңеләйтү, сөтнең үз кыйммәтен киметү, цифрлаштыруны кулланмыйча гына табышка эшләп булмаячак. Чөнки чыгымнар арта, продукциягә таләпләр дә катгый куела. Быел республикада техник культураларны җыеп алу кара көзгә калмады дияргә була. Барлык мәйданнарның 97,8%-ында урак тәмам. Хәзер барлык төр техникаларны, тагылма агрегатларны кышка саклауга куяр вакыт. Берәүгә дә сер түгел, быел тимер томырга бәяләр арту аграрийларны да шитләтеп үтмәде. Яңа техника һәм запас частьләренең хаклары шактый югары үрмәләде. Димәк, булганын саклап тотар вакыт җитте. Аның ысуллары бихисап һәм аларның барысы да инженер-механикларга, хәтта тәҗрибәле механизаторларга да мәгълүм. Нибары вакытында тиешесен эшләп кенә куярга кирәк. Запас частьләрнең бәясе киләсе елга тагын да артмас дип берәүдә гарантия алмый. Шуңа да техниканы көздән тикшереп, тузган детальләрне хәзер үк алыштырып куюын хәерле диләр Әлки районында. Бу хакта тулырак итеп Гүзәл Хөсәйнова аңлатыр. Техникалар 18 000 гектар сөрү җирләренең соңгы кырларын иңли. Кызыл Шәрык җәмгыятенең Көньяк Әлки филиалында быел кыр эшләрен күпкә иртәрәк тәмамлаганнар. Бөгенге искәндә сукалар битеп килә. Бетү җагында күп калмады, 200 гектар сука калды. Дискование где 150 гектар. Кен жарымнан бетә Алла бирсә. Көнбагыш артыннан көздән үк туфракны эшкәртеп куймасаң, яз көне басуга керүе кыен була. Анда-монда тырпаеп калган сабаклар машиналарга да зыян сала, ди Раил Сафиуллин. Киләсе елга көнбагыш үскән бу мәйданны парга калдырачаклар. Ул җәй дәвамында берничә мәртәбә эшкәртелә. Янәшә кырларда уҗымнары шытып чыккан инде. Алары да сагаерга мәҗбүр итә быел. Бик кырые чәчкәндә куркып тордык, тикшелмәс дип тә Аллага шөкер тикшелделәр. Яңгыр жауды, шытымнар яхшы булды. 3000 гектарда чәчелгән көнбагыш белән кукурузны 2 атна элек җыеп бетергәннәр. Быелгы һава торышы бу культураларны тиз өлгерткән. Инде техникаларда берсе артыннан берсе остаханәгә кайта башлаган. Аларны дөрес итеп кышка саклауга кую бурычы тора. Безнең филиалда 35 единиц техника инде. Шуларның 28-е кырда эшлиләр. Калганнары инде менә ремонтлыйбыз. Кайсылары эштән кайтты, кайсылары менә сука вакыты. Суганы тәмамлап, бетерәбез дисәк тә була инде. Кырбасудан кайтты. Җавап сакышкылыкка инде поставкаларга куябыз Алла бирсә. Эльмир Сафин яз көне чәчүдә катнаша, җәен пар җирләрен эшкәртә, печән әзерли. Быел башка елларга караганда җирне сукалау авыррак булды ди. Бу сүзләрне тимерчеләр дә куәтли. Тырмат эшләре нык ашалган, бер теше күп дигәндә 2 елга чыды икән.
Кадир Шәрипов лайыклы ялда булса да хезмәтеннән туктамый әле. Яшьләр мондай авыр эшкә килергә ашкынып тормый шул. Килеші жоқ шул хәзер генә. Килешләр юк. Беркемнең дә монда төтен күмәрендә торасы килми. Куллар авыртай. Шүкеш шыңлаган тимер тавышы башка хуҗалыкларда да ишетелә. Хузангай җәмгыятендә узган якшәмбе көнбагыш суктыру тәмамланган. Комбайнчыларны ялга азатсалар да ремонт эшләрен туктатмыйлар биредә. Основную технику уже мы поставили на щитме хранения. Комбайннарны тулысынча саклауга куйдык инде. Ремонтка да тотындык. Монда йөк машиналарын төзәтәбез. Тагын бер җылытылган остаханәдә авыл хуҗалыгы машиналары, чәчкечләр, культиваторлар ремонтлана. Быел тагын бер яңа гараж төзелергә тиеш. Нурсәет Сафин 40 елга якын башта туган авылы Татар Борнайында хәзер Кузангай хуҗалыгында машина йөртүче булып эшли. Йөртүче генә түгел, ватылса төзәтүче дә үзе. Перейдемся ремонтлыйбыз. Полностью переворачивать икеннән. Двигательдән коробканы җибеттән сакыярга перейдемся җибетергәч. Эше җиңелләрдән түгел, алайда Нурсәет әфәнде авырсынмый. Ярый әле өстән явып тормый, җылы коры гаражда эшлибез. Колхоз вакытында урамда иде бөтен эш ди машина йөртүче. Зур хуҗалыклар белән бер рәттән кичкенә агрофирмаларда, фермерларда эшләрен бетереп кышка әзерләнә. Фәнис Хамитовның гаражында беренче чиратта кирәк булачак машиналарны күздә кичерәләр. Яз-көз ярдәмгә килүче Раил Сафиуллин эшен яхшы белә. Хәзер менә данный ремонтлыйбыз менә тракторлар менә, амкадор менә, насосы ватылган иде, шуныга сүтеп җыябыз менә. Менә бу Беларусның менә тоже форсункаларын ниләрен тикшерәбез инде, ремонтлау аппаратларын карап куябыз инде. Һәм менә көзгә эшләр бетте менә, язлыкка пока көннәр елы карап куябыз инде, яз көнне нужланып тормаска өчен. Зур агрохолдинглар ел сайын яңа техника алган заманда кичкенә хуҗалыкларның да иске белән җафаланасы килми. Аларны төзәтеп кенә ерак китеп булмый ди Фәнис Хамитов. Кыйммәт булса да быел бер яңа комбайн алган ул. Яңартып тормасак, без шуның бәгенә үзебезнең алдагы зернабәясен киметү өстендә теге зуррак техникалар белән эшләп, шундый ысул белән эшләмәсәң, хәзер әле заманча теге эшкә киләм дип эшләп кенә булмый. Кеше килергә тиеш, эшкә күңелен биреп, мотор иттереп, чтобы результаты булсын. Тимер бәясе кыйммәт, запас частьләрне әйтәсе дә юк. Димәк, булганын кадерләп, саклап тоту таләп ителә. Районда моны аңлый башлаганнар хуҗалыклар. Яхшырак карыйлар инде. Техниканы кышка яхшы әзерлиләр, менә күргәне өчен кирәкле нәтиҗәләрен бирә инде ул язга. Механизаторлар да монага үзләренең рөхсәткәндә добросовестно насыйп итәләр инде. Быел уңышлар мактанырлык булмаса да, авыл халкы булдыра алганча тырышты. Алдагы көнгә ышаныч белән елдагыча көзге культураларда чәчелде. Дым кытлыгы үзен сиздерде. Быел уҗымнар җитәрлек көч җыймаган хәлдә кышка керә. Инде киләсе ел игенчеләргә хәер хаклы булсын иде дип телисе кала. Бу замана шире барыбызны да сакланып йөрергә мәҗбүр итә. Авыру бик тиз таралу, төрле шикләүләр кертүгә этәрде. Пандемия чорында табышлары кимүгә зарланучылар арасында җитештерүчеләр дә, эшкәртүчеләр дә бар. Район кулланучылар җәмгыятьләрен без турыдан-туры авыллар белән хезмәттәшлек итүчеләр дибез. Аларга да җиңел түгел бүген. Без булган Алексеевский районы кулланучылар җәмгыяте дә бу авырлыкны үз җилкәсендә тотыган. Шулай да алар эш урыннарын саклау, товар һәм акча әйләнешен киметмәү өчен тырыша. Эшкәртүдә яңа алымнарда кулланырга мәҗбүрләр. Шуларның берсе авыл кешесе китергән иттән үзләренә казылык ясап бирү хезмәте. Хәзер бит авылларда сугым чоры башланачак. Анда баргач, бер очтан ипи бәясенең арту сәбәпләрен дә белештек. Шушы һәм башка сорауларга җавапны киләсе видеоязмада ачыкларбыз. Бездән кай вакытта сырыйлар яннан, запискаларда язып җибәрәләр. Сезнең ипигезгә нәрсә саласыз? Бирегез әле безгә рецептын дип, мин киләм генә. Надо работать с душой гына димән. Лилия Мусина 27 ел шушы хезмәттә. 200 ел эчендә ипи пешерү күләме артканмы яки кимәгәнме? Хәзер көндәшлек тә күп. Бер районга 3 икмәк пешерү цехы эшли. Өстәвенә читтән дә китерәләр ипине. Элекке без пешерә идек только ак ипи, первый сорт, дарницкий и батон. Ассортимент башка юк иде. А хәзер инде безнең 30лап наименование пешерәбез. Но самый основной, конечно, гел ауыл җиречен инде кала бара, гел шул социальный ипиләр.
Соңғы вакытта кибет киштәрләрендә ипигә бәяләр артты дип зарланучылар күп. Сәбәп нидә соң? Бәя артуы ипи пешерүчеләрдән генә тормый икән шул. Un бәясе 3 елда 8 сумга арткан. Ә пешерүчеләр исә 1 сум 50 тиенгә генә күтәргән икмәк бәясен. 4 сум 50 тиенгә артты инде примерно онның бәясе. Ипинең бәясен без арттыра алмыйбыз социаль ипи булганга күрә. Ничек хөкүмәт куя, шул бәяне без шунардан уза алмыйбыз. Шуңа авыл җирлеге булгач бит инде башка ипиләрне дә без бусын арттырмагач, аларны да арттыра алмыйбыз. Шул куйган бер бәя белән эшләргә тырышабыз инде. Кыенлык шунда. Авыл җирләрендә бит инде авыр яшәргә, шуңа күрә алар күбесенчә шул ак ипи, кара ипи ала инде, батон ала. Цехта онны 2 атналык запас белән алып куялар. Аны читтән кайтарту максат итеп куелмый. Үзебезнең эшмәкәрләргә ярдәм булсын дип Казан тегермәненә мөрәҗәгать итәләр. Шулай да төп бурыч сыйфат. Көненә 2 тонна ярым ипи сатуга чыгарыла. Һәм алар барысы да сатылып бетеп бара дип пешерүчеләр. Хәзер мода китте бит инде шундай. Бөтен җирдә улучшитель тутыралар. Мин гел шуны гына көләм. Без менә әйтәм, шуны хәтле бай түгел, улучшитель тутырырга. Ул анна аласың кыйммәт бәядән. И еще анарга улучшитель тутырасың. Да еще химия бит ул. Кемдер диабетик, кемдер ул бит ярамый бөтен кешегә. Безнең ипиләребез мин зарланам, кеше безнең ипиләрне яратып ала, безнең ипи тәмле булганга күрә алалар. Алексеевский кулланучылар җәмгыятенең җитештерү мәйданчыгы бер бинага урнашкан. Монысы да бик уңайлы. Шунда ук электән кулланучылар җәмгыятенең горурлыгы булган лимонад цехы да эшли. Быелгы җәй кызу булу сәбәпле бу ичемлеккә сорау зур булган. Аны 1962 елга рецепт белән эшлиләр. Халыктан буш шешә җыюны да җайга салганнар. Безнең сәүдә системасында 43 кибет санала. Шуңа күрә без үзебезнең кибетләрнең мохтаҗлыгыннан карап, спрос дибез бит инде. Шул спроска чамалап, значит, җитештерергә тырышабыз. Цехларның җитештерү мөмкинлеге, значит, 1 тоннага хәтлек. Именно моны колбаса продукциясе дип әйтәм. Но без аны хәтлек җитештермибез. Шуңа күрә яңа продукцияларга күбрәк юнәлеш ясыйбыз, значит. Ит эшкәртү цехы технологы Альберт Шиһабетдинов сүзләренә караганда, халык җәйге чорда күбрәк ярым фабрикатларга өстенлек бирә икән. Мәсәлән, шул ук пилмәнне генә алыйк. Биредәге хатын-кызлар аны кул белән бөгә. Станокта эшләсәләр, көндәлек күләм күбрәк булыр иде югыйсә. Мы ценим свой труд. Без үзебезнең хезмәтебезнең кадерен беләбез, чөнки пилмән кул көчен таләп итә. Шуңа күрә тәмлерәк тә килеп чыга. Әлбәттә инде барысы да сыйфатыннан тора. Без өчәү эшлибез һәм көненә 30 килограмм пилмән ясый алабыз. Булар барысы да Алексеевск районы халкы өчен сатуга дип җитештерелә. Әлбәттә, ризыкларның сыйфатлы һәм тәмле булуы технологтан тора. Алардан ярым фабрикатлар ясауның сырын сорау урынсыз. Берсе дә үзенчәлекне башкалар белән бүлешмәс. Безнең Аллага шөкер бөтен нәрсә сатылып бара. Ит продукциясын безнең свежине алып торабыз, Аллага шөкер. Ну, приправалардан да тора инде тоже, яңа приправалар кайтартып тора водительләр, бүләктән проблема юк. Бөтен нәрсә свежи булса, кылбасаң да свежи була. Алексеевский кулланучылар җәмгыяте моңарчы ел сайын төзелештә алып барган. Эшкәртү цехындагы җайланмаларны да яңартырга тырышкан. Менә бу фарш ясау җайланмасы чит илнеке. Технологның төп ярдәмчесе ди аны Альберт әфәнде. Монда бөтен градусына хәтле күрсәтә, температура режимнары бөтенесен, обороты 4000-га якын. Ну, продукцияне бик әйбәт килеп чыга бу оборудованиедә. Эшләргә күңелле. Менә сез тутырган вакытта ничә градус булырга тиешсең? 12 градустан артмаска тиеш технология буенча. Ну, 12 градуска җитмәс инде. Җиткермибез, 9-га кенә җиткерәбез дә алабыз. Уже 12-дан соң май эреп, әши тәм килә башлый. Биредә көненә 800 килограмм казылык һәм ит ризыклары эшләп чыгарырга була. Аның өчен шималны бары тик шәхси хуҗалыклардан гына кабул итәләр. Итнең сыйфатына карап, бәясе дә 300 сумнан башлана. Халык бик теләп безгә тапшыра. Үзебезнең сою цехыбыз бар. Үзебезнең автотранспортыбыз бар. Халыкка шулай хезмәт күрсәтергә тырышабыз. Хәзер авылларда сугым чыры вакыты. Димәк, монда да күпләп ит килә башлаячак. Авыл кешесе дә үзе үстергән иттән колбаса ясатырга гадәтләнеп бара. Җәй көне полуфабрикалар күбрәк ясыйбыз. Кышка кергәндә инде кемнең суем вакыты җиткәч, халык китерә. Аларга колбаса ясап бирәбез. Хезмәт күрсәтәбез. Аларга хезмәт күрсәтәбез. Үз шималыннан колбаса ясап бирәбез. Бүген эшмәкәрлекне алып бару җиңелләрдән түгел. Кыен булса да эш урыннарын сакларга, хезмәт хакларын арттырырга туры килә ди Илнур Хайбуллин. Коллективтагы 145 кешенең 95% вакцина ясатырга өлгергән. Ничек тә сакланырга тырышалар. Быел безнең системада
эшләүчеләр саны әзерәккә кимеде. Бу пандемия чорында үзенең өлешен керткәндер дип уйлыйм. Без ел әйләнәсендә 12 кешене югалттык дип әйтәм. Кешеләр җирләү сәбәпле кайбер кеше күчеп китте башка җирләргә. Шуңа күрә ел үзенең авырлыкларын кертте инде ул. Без үзебезнең җилкәбездән санадык, әйе. Ну шулай да былтыр 2020 елгы күрсәткечләрен чагыштырсак, без 487 миллион общий валовка дибез бит инде, значит, сәүдә әйләнеше тәшкил иткән иде. Быел да шул күрсәткечләргә җитәргә тырышабыз. Ну, плюс-минус, значит, 1-10 миллионны югалтырга да можем дип уйлап торам. Дөрес, кулланучылар җәмгыятен хөкүмәт тә ярдәменнән ташламый. Юкса 10 кеше яшәгән авылларда да сәүдә учагын саклый алмас иделәр. Хәер, биредә хезмәт куючылар үзләре дә авыллар бетмәсен иде дигән теләктә. Эшкәртүчеләрне чимал белән тәэмин итүчеләр шул ук авыл кешеләре бит. Фермер булу һәм авыл хуҗалыгы өлкәсендә хыялларыңны чынга ашыру өчен финанс мөмкинлекләрдән кала төпле белем, шулай ук тәҗрибә булуы да мөһим. Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Россия авыл хуҗалыгы банкы һәм Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә оештырган фермерлар мәктәбе әлеге эшне уңышлы гына башлап җибәрер өчен менә дигән мөмкинлек булып тора. Татарстанда инде икенче мәртәбә үткәрелүче чарага нинди генә һөнәр иясе булып килсәң дә, фермер булып чыгып китәсең. Әлеге яңа проектның үзенчәлекләре шактый. Аларның барысында хәбәрчебез Рузилә Фәттахова өйрәнеп кайтты. Бүген менә укулар башланып китә. Максатыбыз инде шул ук максат, Россия авыл хуҗалыгы банкы кемнең фермер буласы килә, шуларга белем биреп, аларны эшмәкәрлеккә әзерләп авыл җирендә укытып, дипломнар биреп, алдагысы вакытта инде аларны авыл хуҗалыгы министрлыгы уздыра торган грантларда катнашырга әзерләп чыгарырга дип. Әлбәттә, менә бу программаның безнең менә икенче потокның тагын бер үзенчәлеге булып, аның менә географиясе дип әйтик, киңәю булып тора. Без бүгенге көндә үзебезнең аграр көллиятләр, техникумнар белән бу эшне яңадан да киңрәк итеп эшләп җибәрәбез. Например, менә бүген безнең Актаныш агротехнологический көллиятеннән аларның студентлары монда Zoom-нан дистанционно тоже кушылганнар иде. Һәм аларда монда школа фермеров булса, аларда инде школа юновый фермеры дип аталачак. Яшь фермерлар мәктәбе. Алар шулай ук шушы программаны укуны узып, шушында булган белемнәрне алып, киләчәктә инде үзләренең менә фермер булуларына ышанып каласы килә аларның. Фермерлар мәктәбенең башка үзенчәлекләре хакында тулырак итеп киләсе тапшыруда сөйләрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагы сан 6 ноябрь шимбә көнне 15 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сорауларыгыз, теләк тәкъдимнәрегез булса, аларны WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Аралашып яшик, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исәнлектә күрешергә язсын.